Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avval anдағы yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi Tuğan yer topshiruvini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chaqirilishda Xo'jalik etüde kompyuterning roli bu haqda Tuqay rayonuna jiyilib сөйләштеләр. Гади фермаларда котлаулы технологиялар, нәтиҗәләр куандырамы? Тәвә кышлары безнең кышны ничек кичерә? Страуслар утарыннан безнең репортаж. Тыңгысыз тормышка кайту, аяксыз калган Илнур Ханнанов фикерләрен сезгә дә ишеттерербез. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Кайсы гына тармакны алма һәр яңалык авырлык белән кабул ителә. Ни өчен? Аңлату яңалыкның асылына төшендерү җитми торгандар. Әлеге уңайдан аграр министрлык онлайн укулары оештыра башлады. Шуңа өстәп районнарда зона киңәшмәләре дә үткәрелә. Аларның чираттагысы бу атнада Тукай районына тәгаенләнгән иде. Катнашучыларга авыл хуҗалыгын цифрлаштыру алымнарын аңлаттылар. Мәсәлән, сөт саву күләмен арттыру, бозауларның үлем очракларын киметү, авыруларны булдырмау өчен кыйммәтле компьютер программаларын урнаштыру мөһим. Моңа әле көтү һәм ашату белән идарә итү программасында өстәргә кирәк. Әгәр буларны тормышка ашырсаң, чыгымнар кими, табыш арта дип дәлили белгечләр. Буларны бит тел белән генә сөйләп аңлату тиешле нәтиҗәне бирми. Урында шул программаларның ничек эшләгәннәрен күрсәләр, хуҗалык белгечләренең ышанычлары бермә-бер артачак. Семинар үткәрү өчен Тукай районының Вятские Зори хуҗалыгы сайланган. Мәсәлән, сыерның температурасы күтәрелүе турында тиз арада белеп, тиешле чараларны күрү нәрсәдән коткара. Бу сорауга семинар эшендә катнашкан хәбәрчебез Гүзәл Хөсәйнова җавап бирер. Допустим, бу малның родословныйлары, әтисе, әнисе, бабалары, прадедушкалары. Мул сөтле сыерларны бер торакка туплаганнар. Аларның һәр кайсы тәүлеккә 50 килограммнан артык сөт бирә диләр. Ә хуҗалыктагы 600 баш сыердан уртача савым 25 килограмм. Продукцияны арттыру өчен беренче яхшы токымлы сыерлар кирәк дип сөйли баш зоотехник. Икенчедән, аларны сыйфатлы материал белән орлыкландыру шарт. Иң мөһиме, көтү белән идарә итүне җайга салу, югалтуларсыз тиз арада нәтиҗәне яхшыртырга нигез булып тора. Менә шуңа бер мисал. Бар безнең специальный ошейниклар, менә ул специальный, и болюслар. Болюс, ул тоже шундый датчик, ул малның ашказанына кертелә. И ул безнең компьютерга сигнал бирә. Допустим, повышение температуры дип килә, лактационный мастит и охотада дип килә. Уже ассиминаторга сигнал бирә. Терлекчелектә эшләүчеләр маститның нинди бәла икәнен яхшы белә. Тирәнгә китсә, аннан котылуы бик авыр. Мастит ул проблема бит инде ул. Зур проблема. Беренчедән без шул акчаны югалтабыз, сөтне киметәбез, мал үзе дә бетә. Шуның өчен ул безгә сигнал бирә, лактационный мастит. Без аны сразу карыйбыз. Да, иң беренче субклинический мастит бара. Субклинический маститны, если без аны вовремя выявлять итәбез икән, уже безгә препаратларга да акчаны әз тотабыз. Уже лечениесе да тизрәк була. Һәрбер сыерның теләккә килгәнендә система вакытында хәбәр итә. Маллар вакытында каплатылып, вакытында УЗИ аппараты белән тикшерелеп, барысында контрольдә тоту сөтне дә арттырырга, сәламәт бозау алырга да ярдәм итә. Әлеге программага ашату белән идарә итүне дә өстәргә кирәк. Шушы кагыйдәләрне үтәү белән терлек азыгы сакчыл һәм нәтиҗәле кулланыла башлады, ди җитәкчеләре Сергей Полынкин. Моны азык әзерләүче механизаторлар эшенә карап та бәяләп була. Проходило полдня, в лучшем случае, как бы иногда... Механизаторның ялгышлыгын күргәнче ярты көн үтә иде. Я кичкә генә белә идек. Шуңа күрә без программа ясаучылардан аны камилләштерүен үтендек. Миксер эшендә читкә тайпылу булды икән, миңа һәм комплекс мөдиренә хәбәр килә. Без тракторист янында тормыйбыз, тик аның эшен минут сайын контрольдә тотабыз. Гомумән шушы программалар нигезендә һәр белгечкә атналык эш планы төзелә. Кагаз актарып вакыт әрәм итми алар. Кайсыдыр сыерны исәпкә алмау, ниндидер эшне онытып җибәрү кебек хилафлыклар да юкка чыккан. Мондый усулны кулланганда белгечләр саны да әллә ни күп кирәкми, ди җитәкче. Если говорить о системе управления стадом... Көтү белән идарә итү системасына килгәндә, элек 3 мал табибы эшләде. Зоотехник, барлыгы 7 белгеч җыела иде. Хәзер исә комплекс мөдире һәм мал табибы бер кеше, сыер саву буенча бер җаваплы белгеч, бер ассиминатор гинеколог һәм 2 фельдшер. Булар икесе гомумән ветеринарлар түгел, протокол пунктларын үтәүче гади эшчеләр генә. Шулай итеп, белгечләр санын азайтып кына, без елына 2 миллион сумны экономиялый алдык.
Семинарны нәкъ менә бу хуҗалыкта үткәрү юкка түгел. Сергей Полынкин белеме буенча икътисадчы. Аны хуҗалык итү шартларында акчаны санап тотучы, нәтиҗәле эшли белүче буларак башкаларга үрнәк итеп куйдылар. Әгәр дә ул үзе шушыңа кирип, кызыксынып, аны белмәсә, ул белгечкә генә ышанып утырса, моның нәтиҗәсе әлбәттә белмәс иде. Үзе шулай итеп кызыксынып, шушы фирмада эшләгәчтен, аның продукциясе дә бар, бүген көндә җитештерелгән сөте дә бар, аның алга куйган максаты да бар. Ул әкренләп инде республик күләмендәге савымга, уртача савымга, алдынгы хуҗалыкларның савымына чыгарга аның инде ерак калмады. Әлбәттә, авыл хуҗалыгында исәп-хисапсыз югары нәтиҗәләргә ирешәм диме. Республиканың аграр министры урынбасары Ленар Гарипов фикеренчә, Европа илләрендә күптән кулланылган бу программалар бездә дә эшне җайга салырга ярдәм итәчәк. Бу программаларның бәясе нә килгәндә ул программаның бәясе юн түгел, но бәйгесе көндә керткән шулык рядовой хозяйстволардагы булган нәтиҗәләрне әйтеп китәсем килә. Кертелгән управление кормлением технологиясе кертелгән программа үзен 2 ай рәвешендә окупать итә безнекендә. Теләп керәләрме юкмы, әгәр кеше бәйгендә хуҗалык җитәкчеләре или район җитәкчеләре бәйгендә аңлый икән моның нәтиҗәсен, алар бик теләп керәләр бу системага. Малларга бердәм идентификация номерлары теркәүдә терлекчелекне җайга салуга тагын бер адым. Тукай зонасында да әле иң күбесе инде бу системага кирип китте Актаныш районы. Әле калган районнарда һәрберсе инде менә бүгенге көнгә алар ул системага кирделәр. Әле безнең кергән терлекләр саны бик күп түгел. Шуңа күрә бу зонада да терлекчеләр белән, җитәкчеләр белән бигрәк тә хуҗалык җитәкчеләре белән аерым эш алып барырга кирәк булачак. Әлбәттә, бөтен яңа технологиялар башта шик тудыра. Шуңа күрә әлегә алдынгы хуҗалыкларның һәр кайсы бу эшкә алынырга ашкынып тормый. Иң мөһиме аның нечкәлекләрен аңлап бетерергә кирәк. Шуның өчен зона киңәшмәләре үткәрелә, укулар оештырыла да инде аграр министрлык тарафыннан. Республикада хуҗалык җитәкләгән хатын-кызлар саны бер кул бармагына сыеп бетәдер мөгаен. Яңа Чишмә районының Архангельская хуҗалыгының дилбегәсе Татьяна Белоглазова кулында. Татьяна Михайловна бу хуҗалыкта хисапчы, ире җитәкче була. Ире мәрхүм булганнан соң йөкне үзенә җигелеп тартырга кала. Үзе әйтмешли, иренең рәсеме янына килеп, хуҗалыкны ничек бар, шулай саклап яшәттем дип әйтә ала ул. Архангельская хуҗалыгына килгәндә, әллә ни искитәрлек төзелешләр бар димәс идем. Әмма шул гади генә торакларда мал асрауның барлык таләпләре үтәлә. Нәсел эше генетикага зур игътибар бирәләр. Һәр белгеч үз урынында. Сыерлардагы лейкоз авыруы белән көрәшеп, анысында җиңгәннәр. Бернинди инвесторсыз үз көчләре белән генә көн күрүче Архангельская хуҗалыгындагы технологияләрне бездә барып күреп кайттык. Одного быка содержать нужно 100... Үгезне бер көн асрау 150 сумга төшә. Сексированный орлык 1800 сум тора, гади материал 860 сум. Шуннан үзегез исәпләгез инде. 360-ны 150-гә тапкырлыйбыз, үгез асрау бик кыйммәткә төшә. Терлекчелектәге менә шушы арифметиканың нәтиҗәсе саллы. Ел сайын сыердан сәламәт бозау алу һәм аны саклап үстерү төп максат. Архангельская хуҗалыгында гади генә тораклар. Әмма монда яшьтерлек өчен кирәкле шартларның барысы да үтәлә. 900 баш мөгезле ретерлек асраган хуҗалык өчен 4-5% үлем очрагы күп саналмый. Хәзер сыерларга күбрәк тана бозау туа торган орлык сала башлаганнар. Выработалась у нас своя технология, как бы так сказать. 3 ел инде бездә яңа технология Америкадан килгән орлык белән эш итәбез. Элек гадиен куллана идек. Андый орлыктан тана бозаулар күбрәк туа. Бөтен профилактика чаралары да үткәрелә. Хәзер безнең маллар яртылаш, Голштин, катыш, шитил токымлы. Үгез бозауларны кечкенә вакытта ук сатып җибәрәләр. Төп игътибар тана бозауларга. Архангельская хуҗалыгы республикада тормышка ашырылучы пилот проектында катнаша. Бүгенгә 100 баш яңа туган бозауга идентификация номерлары беркеткәннәр. Моның нәтиҗәсен киләчәктә күрәчәкбез ди баш мал табибы. То, что в животноводстве это не бизнес, как там, например. Терлекчелек ул тиз табыш ала торган өлкә түгел. Бүген тотынып иртәгә крем алып булмый. Еллар буена эшләргә кирәк. Бүгенге көндә үзебез үстергән 70 баш Голштин токымы кушылган тонабыз бар. Булар инде көненә 20-25 литр сөт бирер дип көтәбез. Хуҗалык соңгы елларда ныклап лейкоз авыруына каршы көрәшкән. Нәселле таналарны читтән дә сатып алганнар. Хәзер үзләрендә дә күпләп әзерлиләр. Чит илдән кайтарылган орлык белән каплатылган 46 тона шушы көннәрдә бозаулый башларга тиеш. Терлек азыгы әзерләүгә игътибар зур хуҗалыкта. Бу җәйдә 2 елга җитәрлек күләмдә әзерләгәннәр.
Терлек азыгы әзерләү чорында баш зоотехник Наил Яраханов тәүлек буе кайтмадык, эшне ныклы контрольдә тоттык ди. Әлеге тынгысыз хезмәтнең нәтиҗәсе бүген үк күренә инде. Безнең карма буенча качестволар яхшы. Бәгән көндә синажыбызда, силосыбызда беренче класс белән бара. Вот, жумны хәзер яңа елга кадәр булмаса да, яңа елдан соң жмык, биодобавкалар ала башлыйбыз инде. Но безнең бозауларга куелган пристартер, сәте нигә куелган, уже 2 айдан зацемга күчереп, пристарт свободно тора. Пристарт, ну биодобавкалар айрым итеп, безнең уже 6 айга кадәр почти без 900 грамм привес алабыз. Тәүлеклек үсешне арттыруның нәтиҗәсе шул. Тоналарны бирдә 12 айдан каплаталар. Сыйфатлы азык беренчедән продукциянең сыйфатын арттырса, икенчедән малның сәламәтлегенә дә уңай йогынты ясый. Күздән урынын сайлап бетон җәеп калдырганнар. Янәшәдә генә азык әзерләү цехы калкып чыгачак. Ә монда барлык кушылмаларны да тигез итеп бүлү мөмкин эш түгел. И кормление ягыннан да безнең битендә анализларны китәләр. Безгә катарып бирәләр ниләрен, шуларга нитеп бөтен кормовой ниләре белән бергә анализ рационын ясап бирәм. И тракторга менә бөтен нәрсәсе куелган, шунда висасы куелган, шунда үлчәп салабыз. Күп хуҗалыклардан аерымалы буларак терлекчелектә хезмәт куючылар барысы да үз авылларыннан. Татьяна Ярошова мәсәлән шәһәрдән күчеп кайткан. Кайчандыр әнисе эшләгән урында ук хезмәт куя хәзер. Шәхси хуҗалыгында да күпләп мал асрыйлар икән. Нет, и так хватать можно мне в данный момент, я считаю так, что мне... Безгә болай да җитә, ирем хайван тотмасак та була ди. Әмма авыл җирендә терлексез яшәп буламыни? Вакыты да мөмкинлеге дә бар бит. Хуҗалыктан азык бирелә, җитмәсә сатып алабыз. Бүген 31 сыердан көндәлек 450 литр сөт сава Татьяна. Гомумән хуҗалык җитештерелгән сөтнең бер өлешен үзендә эшкәртә. Әмма әзер сөт ризыкларын сату авыр икән. Шуңа да артыгын эшкәртүнең хаҗәте юк. Калганын Казан сөт комбинатына саталар. Җитәкчеләре әйтүенчә хуҗалыкны үз көчләре белән тартып баралар. Яңалыклар да мөмкинлектән чыгып кына тормышка ашырыла. Ну, самое главное, недостаточно у нас инвестиций. У нас... Иң зур кыенлык шул инвестициялар булмау. Кем әйтмешли, куркынычсызлык мендәребез юк. Ә проблемалар башкаларныкы кебек инде, ягулык, запчастлар кыйммәт, ә сөтне һаман шул бәядән тапшырабыз. Хуҗалык итү ысулларына игътибар зур монда. Гәрчә гади генә торакларда мал асрап көн күрсәләр дә, җитешмәгән урыннарда юк түгелдер. Авыл кешесенә эш бирәләр, акчасын түлиләр. Ә менә авылның социаль мәсьәләләрен хәл итәргә көч җитми ди җитәкчеләре. Анысын хөкүмәт кайгыртырга бурычлы. Как ни странно, вот самая большая потребность у нас именно... Бездә бухгалтерлар белән икътисадчыларга кытлык. Эш урыннары бар, хезмәт хакы да яхшы. Торак мәсьәләсе хәзер кискен тормый. Республикада яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасы гамәлдә. Килсеннәр генә эшкә. Бүген һәр тармакта тәҗрибәле белгечләре бар. Барысы да уртак нәтиҗәне яхшырту юнәлешендә хезмәт куя. Әле электән калган сарыкчылык тармагында ташламыйлар. Инде 2 еллык сарык йоны җыелды, алучы түгел, сораучы да юк ди ферма мөдире. 2000 баш сарык асан түгел хуҗалык өчен. Киләчәктә сарыкчылык тармагына нәсел дәрәҗәсе алырга исәпләре. Мне на данный момент не хватает здоровья, времени и денег. Вот я всем желаю перед Новым годом, чтобы у вас всех было здоровье, хватало времени и чтобы было и здоровье, на чем держался, и обеспечили себе жизнь, чтобы денег побольше. Авылларда бүген сарык көтүләре бөтенләй юк диярлек. Сыер көтүләре булса да, анда терлек саны шактый азайды. Хәер, хәзер авылларда да мал асрамый гына яшәп ятучы гаиләләргә артык аптырамыйбыз да. Балалар да елга, болынлыкларга чыгып уйнамый инде. Урамда да бик сирәк күренәләр. Димәк, сыер, бозау, сарык күргәне булмаган авыл баласына аптырыйсы юк. Шуңа да аларның күбесе көтү күрсә, туктап тиз генә фотога төшеп алырга ашыга. Әмма бу бик тә аянычлы хәл дип кисәтә өлкән буын. Менә шушы җитмәүчелекне тулыландыру өчен кайбер җирләрдә авыл туризмын җәелдерергә алындылар. Бу эшкә алынучыларга хөкүмәт тә ярдәм итә, грантлар оталар. Бирегә килеп кош-корт, җәнлек хайваннарны күзәтү, аларны ашату һәр баланың гына түгел, әтияниләрнең дә күңеленә хуш килә. Без тапшыруларыбызда сезне дә авыл туризмын булдыручылар белән таныштырып барырга тырышабыз. Чираттагы сәяхәт Бөгелмә районы Соколки авылындагы Тәвә кошлары фермасына булыр. Соколки авылы башындагы бу урында страус фермасы төзелергә тиеш булган. Һәр хәлдә Эдуард фермер хуҗалыгын шул ният белән ача. Тәвә кошларын алып кайтуга, аларны якыннан күрергә теләүчеләрнең күплеге аптырашта калдыра аны. Менә шуннан соң авыл туризмы оештыру теләге алгы планга чыга.
желающих от знакомых посетить, посмотреть ферму, да, именно. Танышлар да, туганнар да кызыксынгач, biz de ишекләребезне ачарга булдык. Кешеләр килеп, страусларны күрә алалар, улылар да, балалар да ашата ала, тик кулдан түгел, чиләктән генә рөхсәт иттеләр. Шимбә, якшәмбе көннәрендә кеше өзелми, һәркемнең аларны ашатып карыйсы килә. Бу кошлар кәбестәне үз итә. Шуңа да күчтән кыстырып килүчеләр бихисап икән. Гомумән, страуслар ашауга нәзберек түгел, нигездә кипкән үлән һәм бөртек белән тукланалар. Едят они обычную траву, то есть они питаются обычной травой. Нигездә алар вакланган үлән ашый. Кышын печән бирәбез, 30% ашлык, кәбестә, кабак, комбиазык та салабыз. Әлбәттә, җылы як кошлары өчен бездәге кыш кырысрак. Алар шәрә ботларын саклар өчен канатларын аска төшерә. 10-15 градус суык ярый әле. 20дән түбән төшсә, ябылы урыннарына кереп качалар. Ә болай иртә яздан кара көзгә кадәр гел ачык һавада булалар ди хуҗалары. Шәфигуллиннарның үз инкубаторлары бар. Май-июнь йомыркаларынан бәбкәләр дә чыгаралар. Аларны бик тиз алып бетерәләр икән. В августе уже не закладываем, потому что... Августта йомыркаларын инкубаторга салмыйбыз, чөнки инкубация чоры 42 көн. Аннан соң бәбкәләрне аякка бастырганчы тагын бер ай кирәк була. Йомыркасын да үз итә килүчеләр. Анысын тишеп, ишен агызалар киптергәннән соң йомырка тышына Бөгелмә шәһәренең истәлекле урыннары төшерелә. Менә сиңа әзер сувенир. Әлбәттә, экскурсиягә килүчеләр өчен кош һәм хайваннарның төрләрен арттыру мөһим. Әлегә Нуби һәм Африка токымлы кәҗәләре, чит төбәктән кайтарылган куяннары бар. Бу куяннар кешегә ияләшкән бернинди куркыныч тудырмыйлар ди Эдуард. Аларны кулга алып иркәләргә дә мөмкин. У них очень интересный мех. Во-первых, то есть это порода. Аларның йоннары бик тә үзенчәлекле. Бу йорт куяны белән шиншиллыны кушылдырып чыгарылган токым. Алар кешедән курыкмый. Кулга алсаң, арт аяклары белән типмиләр, тешләмиләр. Безнең куян балаларын кичкенә кунакларыбыз да кулларына алып сыйпый алалар, зурларын бирмибез. Алары авыр инде. Янәшәдә эмо дип аталучы кошлар да бар. Алары агрессиврак, шуңа да якын килмәүең хәерле. Атасы агачка тукылдаткан тавыш чыгара әнә. Ә менә монысы Вьетнам дуңгызы. Бик тә чисталыкны ярата диделәр аны. Шулай ук янына кереп сыйпап карарга киңәш ителми. Авыл туризмы утары әле яңа оешкан. Тагын төрле кош хайваннар алып кайту ниятләре зурдан. Моның өчен киңәергә урыны да җитәрлек. Иң мөһиме, мондый урыннарга халык изне генә суытмасын. Күңел төшенкелегенә бирелмәү, рух ныклыгы адәм баласы өчен бик тә мөһим сыйфатлар булып тора. Соңгы елларда бигрәк тә янәшәбездә язмыш тарафыннан кыерсытылганнар да бихисап. Әмма алар арасында шул ук язмышның якасына ябышып, авырлыкларны җиңәргә үзендә көч тапкан үрнәк кардәшләребез дә бар. Шундыйларның берсе Сарман районы Җәлил бистәсендә гомер итә. Илнур Ханнановның яшәве бистәдә булса да, туган авылындагы йортына изне суытмый ул. Мотоцикл белән юл һәлакәтенә эләгеп бер аяксыз кала. Урын өстендә ятарга туры килә аңа. Шуннан соң да янәдән аякка басып, тулы тормыш белән яши башлый. Агачтан төрле җиһазлар да ясый Илнур. Кабаттан сноубордта шуарга өйрәнә. Спортның шул төре буенча төрле ярышларда катнаша. Аның белән гәпләшкәннән соң үзеңдән ниндидер ышаныч тоясың. Дөньяга карашың үзгәрә. Менә шундый көчле кеше белән бу атнада тапшыруның иҗат төркемендә танышып кайтты. Теге не әйткәндәй батарея белән шитаган сәгать стенадагы шикелле механизмнар безнең дөньяда һәр бит бар да. Аның астына куясың механизмны эшлитәгән механизмнар, эшлитәгән сәгать, һәрберсенең үзенең урынында шул сәгать шикелле. Илнурның әлеге хезмәтен иҗади эш дип бәяләргә кирәктер. Әле бу сәгатьне ахырынача эшләп бетерәсе бар аның. Алга таба хыяллар тормышка ашырга тиеш. Шушы ташны беркетәбез, шу ташны тишегенә буе. Балаларның слайм су аккан шикелле ясалачак. Без ташлар булып, силеп, моннан су ясыйбыз да ике яктан ою турачак була берсе. Балык тотайтып ясасам, бик зур гына күренекләр килеп чыгай. Илнурның агач эшенә һәвәслеге бабасыннан күчкәндер. Ул да балта остасы була. Заманына күрә агач яру цехы да тута. Бүген әнә Илнурда кеше кушканча түгел, һәр җиһазны күңеле таләп иткәнчә итеп ясый. Аларда бераз искелек, ягъни борынгылыкта чагылырга тиеш. Һәр вакытта үзенең кырында йөртә инде. Һәр вакытта үзенең эшләр эшләгәндә күзәтә, аңлата инде, җөрәге инде аяк астына бутылып, шулай бер канга силгәнме или каннан киләме дип әйтә алмыйм инде. Агачка тарта инде. Агач эшен яратам. Тузан пешерак, һәрбернең барыбер үзенең менә ничек дип әйтим, сөйкемле яклары бар инде.
мен өзімнің анасын жанына олай бірге істеймін. Ол бет тоқта бет енді, ол тоқтаны бет моторлап та береге бұла искілік етіп береге, бұла қарай бірінің өзінің изюминкасы бар бет әлі, изюминка біле етіп береге. Олай бірге қорағаш музейге қойырлық дәрежеде бұлатығын әйбірлерім бар. Хайыр, бұрынғылық табиғилік төсмірі Илнурның қопқасынан отлап кіруге шейлені. Жәйге шәй іші орнының яқтыртқышы дейсіңме утырғышлары, дивардағы лампалар. Илнурның тоғын бір yoratқан шұғылы аш су әзірлеу. Әмі оларны газ плитасында түгіл, ушақ тапшыру яқлы ол. Менә бу мешіне де өзіне оңайлы етіп шығарған. Хәзір оның янына күл ясап қоймақшы. Негіне ясаса да, ул көңілге яқын, оннан жылылық бір күліп тұрға тиіш. Элекке білған әйбір өзімізге нешіктір Yoqonroq deb aytayman men. Жүректен erinib, hozir yo'q bu yerda. Ham nazlasak da yo'q dega. Motor, shuq lampalar, elektrik lampalar, kerosin lampalari, big motori, jonalari yo'q esa, motori va shu kerosin lampalar, elektrik kerosin lampalarini o'zgartirib, o'tlashtirib, o'tasha yo'lga jabla, yasalgan ikki svetilnigim bor. Hozirgi vaqtda yasalgan vaqtim yetmay uni realizatsiyaga jibaraga, chunki hamon Dünya iş. Туған ауылы Лешау тамақның Илнур үшін бик тә қадірлі бір орны бар. Менә шушы басма орны таныштыра да оларны булачак хатыны белән. Һәм Илнур бу урынга басма ясый, тимердән. Исеме дә бар, Мәхәббәт күпере. Аның тирәюнен чүп-чардан арындырып, тәртипкә тотарга да өлгерә. Хәзер авылның ике ягын берләштерүче Нәни күпердән һәркем аңа рәхмәт әйтеп атлый. Biz менә монда хәзер кушылдык дигән җирдә торабыз. Монда Лешау су агып килә һәм бу яктан безнең Мизелә су агып килә. Һәм яз-көз вакытында бик күп су барлыгы килә. Без монда Оряк дигән өлеше һәм Лешау тамак авылының үзәге. Монда инде безнең медпункт, мәктәп, балалар бакчасы, почта оешмалары урнашкан. Һәм Оряктагы кешеләр һәм укучылар безнең улы юлдан әйләнеп йөриләр иде. Менә Ханнанов Илнур үз көче белән шушындай мотор күпер ясап куйды һәм бүгінгі көндә йомышы булган кеше шушы күпердән генә үзәккә барып йомышларын йомышлап кайта. Без аңа бик зур рәхмәтле. Яшырын батырын түгел, җае чыккан сайын зорланырга яратабыз. Ирексездән Илнур бу эшләрнең барысына да ничек өлгерә икән дип уйлап куясың. Ә ул үзе зорлануның бернинди файдасын күрми. Иртә туры белән кәефеңне киләргә, оптимист булырга кирәк ди. Чөнки син бит иртә тагыннан кире яктан торсаң, аны кыда кире як белән китә дә, балалар белән алсаң ызгыш китә. Ә булай син тордың, балалар сиңа карап торалар. Иң сире балалар. Мин торганга карап, балалар сикереп тора, әйтеп торды. Без дә киендек, без дә мәктәпкә. Дөрес, Илнурның үзендә туганнары, таныш белешләре, дуслары хөрмәт итә. Бүген дә авыл җирлеге башлыгы кереп, аның хәлләрен белешеп чыкты. Син Илнурны беләклегенә авыл җирлеге исеменнән беләклегенә күчтән истәгән. Шуны тапшырырга килгән. Рәхмәт. Искә алгач, Илнур мотоцикл белән юл һәлакәтенә очрап, бер аягын югалта. Аңарчы бик тә тау чаңгысында сноубордта шуарга яраткан була. 8-9 айда булды. Шушы тау каршында мен шушы постельдә ятам. Карҗыби беренче протезны алдык. Үч апайым мине үч яктан тотып, киендереп, апшып киттеләр. Мен әле йөри алмыйм. Апшып киттеләр тауга, мәйтәмәйдә апшыгызлар дисен хар. Йөреп карасым килә. Кар бетә. Йөреп карасам, алсам, кешенең бит эчендә рух орта битендә син булды алдың, син улай бер эшләдең, синең киләчәккә тагын бер хыялың орта. Кешенең хыялы була икән, ул әкренә ул якка таба барып, улай бер хыяла. Апаемны апшаттылар. Без таудан 2 тапкыр шуып төштек. Ул минем өчен бик күп җиңү булды. Җиңү булды беренчедән. Мин аяк белән селкетеп карадым, протез аяк белән селкеттем. Ул вакытта сноуборд белән эшли алдым. Эшли алу гына түгел, ярышларда, чемпионатларда катнашырга да көч таба Илнур. Кубок президент Татарстанында катнашабыз инде, Свиягада, Казанда була. Аннан башка быел катнаштык чемпионат России, Кубок Россиядә, андан 3нче урын алып кайттык. Аллага шөкер. Быел хыялда бәлки беренчелеккә чыгарга, аның өчен пока җиһазлар кирәк, сноуборд кирәк. Исә сау булсак, бәлки ансыда була битер. Әле ансы хыял гына. Илнурның бу уңышларына әлбәттә ихтияр кешенең нык булуы, максатка ирешү теләгенең көче ярдәм иткәндер. Бу тормышта иң авыры күңел төшенкелегенә бирешмәү, аны җиңә алудыр мөгаен. Ничек җиңәргә? Беренчедән балалар. Балалар бит синең кырында йөри, икенчедән әтиәнең бар. Синең әтиәнең карап ята, минем балам зәгыйф булды. Бу бала ни булыр микән? Без киткәннән соң ул бит инде һәрбер ата-анага бала бит инде безнең
ең қыйбатлы ер бала. Шу балаларға қарап мен рухланып, яңадан тұрып кеттім. Шу балаларымы аяққа бастыраға. Туған жер тапсыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Оның шираттағысын келесі жұмға 18 сағатта қарарға ұнытмағыз. Сізден сұрау тәқдимді күтіп қалабыз. Исәнлікте көрішірге ясын.